Берәр генә сүз әйтим әмма хөрмәтле килгән шушы җиназага катнашкан җәмәгать, авылдашлар, килгән кунаклар, районлы хезмәткәрләр, җитәкчеләребез районыбызның, барчагызга изге гамәлегез өчен һәрберегезгә рәхмәт, язучылар монда. Бөтен авыл белән җыелып, шушы егетне, Шамилне, Рифат улы Шамилне менә соңгы юлга озатырга җыелдык. Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәрберегезгә сәламәтлек бирсен. Ил көннәребез киләчәктә тыныч булсын иде. Шушындый кайгылы минутлар, хәсрәтләрне күрергә язмасын. Балаларыбыз, оныкларыбыз бездән кала торган тыныч илдә, тыныч хезмәттә булсыннар иде. Ватаныбызны саклаучылар да кирәк. Менә шушы илебез тынычлыгы өчен алар үзләренең башларын салалар. Аларны үстергән, тәрбияләп үстергән әти-әниләренә Аллаһның рәхмәте булсын, сабырлык бирсен. Картаймыш көннәрендә бәхет-шатлыкта яшәүләре, тынычлыкта яшәүләре насыйп булсын. Булышып аларга, хәлләрен белешеп, менә бүген генә түгел,